Без әңгәмәне Яршаллы дәүләт педагогия институтынан алып барабыз. Безнең әңгәмәдәш бик атаклы кеше, танылган кеше, Чаллы шәһәре уңышларга ирешсен дип бик күп көч куйган вакытында Чаллы хакимиятендә эшләгән ничә ел бу адам Файруза Зуфар кызы Мустафина. Файруза ханым, менә киләчәк сайлауларга бәйләнештә нинди сезнең фикерләрегез бар? Без күп халык дисә дә була, менә күздә тотабыз, безнең президент була дип Минниханов Рустам Нургали улын. Сез Минниханов хакында ни әйтә аласыз? Әлбәттә, тормыш катлауланган вакытта җитәкчеләргә халык бик зур таләп куя. Авырайган сайын җитәкчеләрдән күп нәрсәне өмет итә халык. Менә безнең дә нәкъ шушындый, менә 21 гасырда нәкъ шушындый вакыт хәзерге көндә. Шуңа күрә мин бүгенге күзлектә, шушы күзлектән чыгып әйткәндә, республикада бүтән президент, бүтән кешене президент итеп күз алдыма да китермим. 0% да миндә бернинди башка төрле фикер юк. Ни өчен? Чөнки менә җитәкченең үз сүзендә тору бүген бик зур әйбер. Инде без гомерләр буе, күп еллар буе зур җитәкчеләребезнең барыбызда да йорт булыр, айрым йортларда торырбыз. Шушы әйберләр хәл ителер дигән сүзләргә ышанып, халык бит чынлап та ышана. Шулай ышанып яшәдек. Һәм менә шушы хәзерге заман җитәкчеләренең югарыда утырган, нинди генә тармак өстендә утырмасын ул, аларның бер төрле сөйләп, икенче төрле эшләп, өченче төрле, хәтта үзенең әйткән сүзе үтәлмәгәч, гафу да үтенмичә, ул турыда искә дә төшермичә, тагын яңадан үз эшен алып баруга шаккатам. Менә безнең бүгенге көндә эшләп килгән президентыбызның шушындый бер сәләте бар, ул әйткән сүзендә тора. Файруза ханым, менә белгәнчә инде татар халкы бурыннан килгән бүтән халыклар арасында билим белән аерылып торган. Безнең татарлар элек Мисыр, ягъни Египет якларына, Төркияләргә барып 15 ел укып кайтып йөргәннәр. Шуңа күрә безнең иң хәзинәдә иң беренче сәламәтлек белән, халык намусы белән менә шул бер сафка куярга була. Шуны сез инде менә белгәнче ки сез менә җитәклисез шул белем бирү торган оешманы, инде шул сәбәбеннән нәрсә әйтерсез иде? Менә безнең Татарстанда белем үстерү турыннан, менә сез беләм чит илләрдән бик бу инде безнең Татарстанның абруйлыгын күрсәтә, Төркмениядән 100дән артык бала укый, сезне бөтен илләрдә беләләр инде. Бер шул әйтеп китсәгез яхшы булыр иде. Әлбәттә, сорауыгыз бик урынлы булды, чөнки хәзер Россия Федерация министрлыгы, Мәгариф министрлыгы алып барган политика ул вузлар, уку йортларын санын киметү. Бу политика гына түгел, бу программа. Менә шушындый заманда, кискен заманда мониторинг дип вузларны билгелиләр. Шушыны саннарын киметеп барган заманында безнең президентыбыз үз сүзен бик әйбәт итеп әйтте. Чөнки беренче тапкыр мониторинг үткәрә башлаганда Авыл хуҗалыгы институтында, без дә шулар арасында электик энергетик институтында безнең бу инде 11 елда әлбәттә безнең теге Россия үткәргән мониторингка тәңгәл килмәде кайбер саннарыбыз, кайбер нәтиҗәләребез. Шунда кайбер регионнар андый вузларны бирделәр, бетерделәр. Безнең президентыбыз үз сүзен кискен әйтте. Буларга программа төзетәбез, булар үз эшләрендә эшләргә тиеш. Без буны республика өчен саклап калабыз. Чөнки бу бюджет аркасында укыта торган кирәкле уку йортлары. Шулар арасында без. Һәм инде безне менә аерым махсус укытучылар әзерли торган институт итеп саклап калу бүгенге көндә республика өчен. Һәм безгә государственное задание бирәләр укытучыларның белемен үстерү буенча. Бу аның менә төпле уйлап эшләгән, республиканың киләчәге турында уйлаган кеше итеп бәяли. Шуңа күрә без аңа рәхмәтле һәм без менә шушындый әйбергә үзебезнең тырыш хезмәт белән, яңа ысуллар белән укытучыларны әзерләү, яңа укытучыны әзерләү юлына басып, көн-төн тырышып эшлибез. Файруза ханым, менә мин шушы Алла бирсә, Алла насыйп итсә, шушы видеоны куячакмын
төрле татар төркемләренә, одноклассникларда күп татар төркемләр, шунда мине шатландыра торган бер шундый ни бар. Мизгел инде күбесе сизеп торам, шин татар күңеле, канларында татар сизелеп тора. Сез шуларга бер-ике теләшәкләрегезне әйтсәгез, чөнки сез менә рәхмәт сезгә, сез безнең шин татар ханымы булып, безнең теге Сөембикә вакытында без инде Ногай ханым белән горурланабыз. Сез инде хәзер инде бик урыс әйтәләр, высокопарно, шунда әйтәсем килә, шул безнең милләтнең горурлыгына ханымлар аркасында сезне арасына сафка куярга була, чөнки тырышыгыз шатландырып тора сезнең. Шуңа бәйләнештә бер-ике сүз әйтсәгез, менә татар яшьләренә, татар ханымнарына, татар халкына тел, мәгариф, гореф-гадәтләребез турында нинди фикерләрегез бар? 21 гасыр тел проблемасын, милләт проблемасын бик зур югарыга кискен рәвештә куйды. Чөнки менә без бүген күргән мисаллар Украина, Прибалтика, башта телне кырталар, телдән соң халыкны кырталар. Тел тамыр. Тамырсыз халык була алмый, тамырсыз бер нәрсә агачта үсми. Шуңа күрә менә бүгенге татар яшьләренә, татар егетләренә, төрле регионда яшәгән татар яшьләренә минем әйтәсем килә иде. Безнең менә хәзерге көндә телебезне саклап калу үзебез татарлар өчен генә түгел, үзебезнең татар тамырын гына. Без гомумән Россияны саклап калу өчен, без гомумән Россия илен саклап калу өчен һәм барган менә бу геополитика процессларында башка милләтләрне саклап калу өчен телебезне, гадәтләребезне, милләт традицияләрне сакларга тиеш шуның өчен. Бу хәзер теге татарлыкны саклап калу татарлар үзләре өчен генә түгел, башка милләтләр өчен дә кирәк булган эш булып бик зур югарылыкка менде. Менә шушы зур югарылыкны аңласак иде, шушы зур югарылыктан чыгып эшне алып барсак иде. Чөнки халыкара мөнәсәбәт китте. Бүгенге көндә карагыз, киләләр төрле, хәтта Италияга, Европага киләләр, Сириялар, башка илләрдән. Хәзер халык белән халык, шул килгән мигрантлар белән төп халык арасында сугыш китте. Менә бу менә шушы телгә, гореф-гадәткә, менә нигезгә, тамырга бәйләнгән. Шуның өчен саклап карау кирәк. Бар вакытка караганда да менә шуның кискенлеге югарылыкка менде. Хәтта 91 елларга караганда да бу эш зур кискенлеккә әверелде. Шуңа күрә Европага гына карап, менә инглиз теле кирәк. Үз телен белмичә, инглиз телен генә белеп, рус телен белеп, татар телен белмичә, барбыр тамыр караган була. Чөнки аның башы уже бөтен теге психологиясы инглизчә укый, тамырсыз. Менә шуны аңларга кирәк. Иң авыр заман, иң җаваплы заман, шушы заманда үзем генә беләм түгел, туганнарыма, башкаларга өйрәтәм, хәтта башка милләткә. Тел аркылы халыкка ихтирамлык үсә. Менә шушындый вакыт, шундый заман җитте. Менә һәр монда яшәп торып киткән кешеләр, алар шунда туган ягына кайткан чагында мин уйлап торам шулай, алар теге халык дипломатлары, алар Татарстанны күрде, күпме җылылык аларга бирделәр монда. Нинди хөрмәт күрсәттеләр, алар кайтып Татарстан турында, Чаллы турында, безнең татар халкыннан сөйләшәкләр. Шуңа мин сезгә татар милләтеннән, исеменнән рөхсәт булса, миңа сезгә рәхмәтемне белдерәсем килә. Сезнең бик тирән фикерләрегез миңа ошады. Киләчәктә Алла насыйп итсә, тагы бәлки шул темаларга сөйләшербез. Менә сезгә шул рәхмәт әйтеп килә. Тагы бер нинди сүзлек теләшәгез булса, дәвам итегез. Минем инде әйтәсем килә, 21 гасыр тарихы бик күп өр-яңа төрле бурычлар куйды адәм баласына. Хәзер инде менә педагогика фәне дә үзгәреп тора. Чөнки педагогика фәне беренче чиратта ул кеше турында, нинди кеше, проблема человека. Педагогика это о человеке, наука о человеке дип әйтелгән. Шуңа күрә бер-беребезгә ихтирамлырак булып, әзрәк менә теге кеше турында уйлау кирәк. Гел теге глобализация алып килгән, компьютерлар алып килгән технологиялар белән генә бүгенге тормыштан виртуальный тормышка китеп, виртуальный дус булып яшәмәсәк иде, чөнки менә әйтеп торам, барыбызга да имтихан, барыбызга да милләтләр, адәм баласына зур имтихан килде. Шушы тирәнлекне аңлап,
ғөрф-гадәтләребез белән ата-бабаларыбызга, аналарыбызга, аталарыбызга бер-беребезгә игътибарлы булып яшәсәк иде. Шул вакытта без менә тормышны яхшыртачакбыз. Рәхмәт сезгә, Файруза ханым. Аллаһ Тәгалә үзегезгә ярдәм бирсен, чөнки кем усаллык кылганга анарга шайтан ярдәм итә. Ходай Тәгалә көчлерәк, анар куәтлерәк. Сезгә Аллаһ Тәгалә ярдәм биреп торсын. Сезнең изге эшләрегездә гел уңышлар насыйп булсын сезгә. Рәхмәт.